Достар, ошо арала Стәрлетамак калаһында тарихи вакыйга булды. Ни өчен тарихи дисегезме? Чөнки Башкорт юниор КВН лигаһының беренче мизгеле тамамланды. Финал уендарында республикабызның төрле тарафтарынан 10 команда көч сынашты. Конкурсанттар Әбиялил, Дауан, Гафури, Стәрлетамак, Салават, Өфе, Нефтекама, Белорет яктарынан килеп еткән. Чөнки без Мәҗит Гафуриның туган ягы Гафуридан. Һәм дә без уның якты истәлегенә арнап, Характа Кимашаган дигән команда булдырдык. Миңа Башкорт КВН бик нык охшай, беренче тапкыр уйныйм. Монда бөтен кешеләр дус, бер-беренә ярдәм итәләр. Минең беренче мәктәп бәйгеләрендә катнашайным. Шуннан йырлаганымды белгәч, мине ошо командага алдылар. Алып дөрес эшләгәннәр. Чөнки Тап Илнур уен һөҗүмчеләре буенча иң яхшы ир-егет роли номинациясендә еңү яуланы. Шулай ук Әдилә Нафикова менән Әлия Султанова үзләрен күрһәтеп, иң яхшы катын-кыз ролен башкаргандары өчен Тамыр телеканалыннан бүләктәр алды. Мин бүген махсус бүләк алдым, мин буга әллә ышанып бетелмәдем, чөнки нисектер ышанып бетеп тә булмай. Мин бик шатмын. Башкорт юниор КВН лигаһы көз мизгелендә Сибай һәм Стәрлетамак калаларында фестивальдәр менән башланып киткәйне. Был бәйгелә бөтәһе 28 команда үз көсөн һынап караны. Һөҗүмдә финалга үтүчеләр үзләрен лаеклы күрһәтте. Шулай итеп, урындарга күсәйек. 3нче урынды Дауан районыннан Төньяк Амурдары һәм Нефтекама калаһыннан Балаян-Дар командаһы бүлеште. 2нче урынга Гафури районыннан Харыкты кем ашаган командаһы сыкты. 1нче урынга Республика Башкорт лицей-интернатынан Башкорттар.ру командаһы лайык булды. Башкорт юниор КВН лигаһының беренче мизгеле чемпионы исеменә Фатима Мустафина исемендәге 20нче кала Башкорт гимназияһынан 20нче централ командаһы лайык булды. Еңүчеләргә һүз. Без әлбиттә бик шатбыз Гран-при алуыбызга. Юниор лиганың беренче финалы үтте бит инде һәм без шатбыз. Ошо бәйгегә без тулыһынча үтеп әзерләндек. Көн һайын репетициялар үткәрдек. Сәгать 10-га хәтлем, 11-га хәтлем ултырып, шул мәрәкәләрдә уйлап, ошондай программа әзерләндек. Беренче ел гына үткәрелгән Башкорт юниор лигаһы югары кимәлдә үтте. Командалар киләсе елда катнашырга теләк белдерде. Марсель Мөхәммәтьянов, Ринат Кашапов, Руслан Рамазанов, Илшат Дәүләтбердин.